Nani apuşны уллыкка алган ата белән ана көтмәгәндә бик каты авырып китә. Үлән итә калсалар, баланың ялгыз калачагыннан куркып, алар Габдулланы шул ук ямчыга утыртып, Өчиле авылына озаталар. Инде мәңгегә котылдык дигән гаиләдә малайны кабат ничек каршы алганнарын күз алдына китерү кыен түгел. Бу хакта шагыйрь үзе булай дип яза. Әби белән бабай Өчилегә килгән һәрбер авыл кешесенә үзләрендә асрамага бирергә бер ятим бала барлыгын сөйләгәннәр. Шулай мәшәкатьләнә торгач, бездән 7 генә чакрым Кырлай дигән авылдан ир баласыз Сәгъди исемле кеше килеп, мине үзе белән алып киткән. Кырлайда апушны ачык йөз белән каршылыйлар. Сәгъди аны арбадан күтәреп төшерүгә үк хатынына: "Бар, балага катык белән ипи китереп бир" дип әмер итә. Бу да шагыйрь күңелендә бәхетле мизгелләрнең берсе булып уелып кала. Малай 6 яшеннән үк кул арасына керә. Морҗа ачу, аннары ябу, мичкә ягарга дип салам көлтә бәйләү, сыерны көтүгә чыгару, кичен каршы алу, булар барысы да аның вазифасына әйләнә. Көзен бәрәңге алуда булыша. Көз бик салкын булса да, аяк киемнәре булмагандыктан, ул ялан аяк йөрий. Аягы өшемәсен өчен аны туфрак белән каплый. Бер вакыт бәрәңге чүпләгәндә Саҗидә апасы ялгыш аның аягына тимер көрәк белән төртә. Аяк шактый тирән җәрәхәтләнде, дип яза шагыйрь. Мин дә урынымнан сикереп торып, бераз читкә барып утырып еладым да, соңра җәрәхәткә балчык сибеп, янә хезмәтемне дәвам иттем. Ләкин бу юлы аяклар никадәр туңсалар да, балчыкка күмәргә курыктым. Шагыйрьнең балачак хатирәләрен таныш күңел белән генә укып булмый. Әмма монда бер хакыйкать та ачыла. Ул татар халкының жан юмартлыгы, аның инсани гадилеге. Шушы бәхетсез сабый татар халкының олы жанлылыгы аркасында гына исән кала һәм бөек шагыйрь булып җитешә. Тукай язмышының иң зур фаҗигасы аның кыска гомерле булуында. 27 яшь. Ул егет кешенең әле өлгереп кенә килгән чагы. Эй, мөкатдәс, моңлы сазым, уйнадың син, ник бик аз. Син сынасың, мин сүнәмен, айрылабыз ахрысы. Очты дөнья читлегеннән, тарсынып күңелем кошы. Шат яратса да җиһанга, ят яраткан Раббысы.